Мен Нияз. Мен Нияз, һәм мен гитарада уйнарга яратам. Һәрбер кеше инде шундый ситуация белән очрашканы бардыр үз тормышында. Гитарам бар. Һәм менә кылларны алмаштырырга кирәк инде. Кылларны менә кайбер кешеләр җиңел генә алмаштыра белмиләр. Алар аны ничектер сузалар да менә шушы тимер кыл беркеткечләргә менә монда гитараның башындагы. Алар аны урап чорнап бетерәләр. Я менә моны ватырлык дәрәҗәдә булган шулай чорнап бетерәләр. Аның шундый үзенең бер ысулы бар, җиңел генә ысул. Бүген мин сезнең белән шул ысул белән бүлешеп китәрмен. Иң башта иске кылларны салдырудан башлыйбыз. Күпсе алып кыямсагыз җиңелрәк була, әгәр дә сез инде ян кискеч белән анда үзегезгә бүләк теге булышсагыз инде анда. Һәм сез аларны ташламагыз, аларны хуҗалыкта кулланып була, бераз ярдәм итеп алабыз, чыксын өчен. Шагайны ал. Этү кеше бәк буның юк, үз-үзен менә бөгелеп килә дип әйтик. Салдыру кыенлык тудырмас дип уйлыйм, тиз генә булыр. Безнең кыллар аның диаметры языла, калынлыгы. Башларыбыз без 6-чыдан. Алар аны сөткәндә үк шундый сызык дигән тапшыя кулакка ятышлы. Һәм ул җырлап чишелә башлый. Һәм менә киртә башлыйбыз. 6-чы тишеккә шулай мәкрәнгән шулай киртәбез. Каты тартасы түгел, тартмагыз аны каты итеп. Шулай гына калсын. 6-чы кылтыткычка киртәбез. Башта шулай турлап куйып аны анда. Yettik dayın. Hazır менә иң мөһим момент. Шайтырып сәгать уңаена таба алабыз. Менә шулай бүктек. Бүктек менә шулай. Кылны үзенең астына җибәрәбез менә шулай кертеп. Һәм өстән менә булай. Сәгать уңаеның кире ягына таба була инде. Шайтырып хәзер фикслап куйдык. Бура башлыйбыз. Кысу ягына таба инде. Минем үземә шеш күдрәрәк булгач, менә шулай түгәрәкләтеп кую ошый инде кылны. Кемгә кисеп ату ошый, кемгә гомумән әйтеп кенә калдыру ошый инде. Кемдер әйтер артык, исәк нәрсәгә инде ул сиңа тотып тир, кисеп ат торсын. Калган 5-нче һәм 4-нче кылда шундый ысул буенча тарттырабыз. Biz 3-нче кылга шулай тарттырып куябыз. Кызаны шулай кертеп җибәрәбез үзенең топсачыктан шунда. Аны төгән бу искә шулай. Ягъни керткәч кылны менә шулай сәгать уңайның кире ягыннан кертеп, өстенә бастырып менә булай кире алып турып тордык инде. Кыстык. Калган 2-нче һәм 1-нчесендә шул принципка нигезләнеп киертәбез. Хәзер шуның ярдәмендә көйләп алабыз кылларны. Кыл көйләнешләре инде төрлечә була. Стандарт көйләнеш була, альтернатив көйләнеш була, татарча альтернатив көйләнеш була. Без бүген стандартка киләрбез. Юксыз әлбәттә инде кулак белән көйләй аласыз. Программаларга, телефоннарга карап килгәндә ул төгәлрәк чыга барып дигән, әмма инде табигатьтә булсагыз бер нинди дигән кул астында бер ни корал да булмаса, сез аны кулак белән көйләй аласыз. Ансын соңрак күрсәтермен. Кулларны бөтенсендә инде көйләп бетергәч, сез аларны шулай ышкып чыгасыз, уң кулыгыз белән тарттырып. Алар әле yüzәчәкләр, шуның өчен без инде аларны үзләренә без ясалма ездерү ясыйбыз калларын. Һәрбер гитарачының шушындай үзе ясаган җырлар җыентыгы булмый калмагандыр. Ул безгә ничектер әтиләрдән күчеп килгән, әниләрдән, кемнәр безне гитарага, җырга өйрәткән, музыкага мәхәббәт тәрбияләгән кешеләрдән җырлар җыентыгы, аккордлар белән бер җырны җырлап китәрбез. Яшлы җәй, ягымлы җәй, салкын көзгә калдырып китмә, нигә бик азга киләсең, сине сагынып